Hayırlı kеш, efirde yanılıqlar, studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Өзара салым жиябызмы? Бұл күнлерде районыбыз ауылларында өзара салым жию бойынша референдумдар бара. Кем ғайыплы һәм нишләргә район җитәкчелеге күп фатирлы йортларның канализациясы тыгылудан чара эзли. Ерактан күренептер, ЮХИДИ хезмәткәрләре юлда бәләгә юлыкмас өчен яктылык кайтаручы элементлар куллану зарарлыгын искәртә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу көннәрдә авыл җилекләрендә референдумнар бара, үзара салым күләме билгеләнеп, аның хисабына башкарыласы эшләр барлана. Халык фикерләре һәм тәкъдимнәре исәпкә алына. Референдумнан Фәрида Гайнетдинова репортажы. Үзара салым авыл халкын иң кызыксындырган, шул ук вакытта төрле җирекләрдә төрле фикерләр тудырган мәсьәлә. Канун билгеләгәнчә, үзара салым акчалары җирле мәсьәләләрне хәл итү өчен халыкның үз теләге белән елга бер тапкыр җыела торган акча. 2013 елдан берле күп кенә авыллар 1000 сум күләмендә бу акчаны җыеп, ул вакытта инде 4 тапкырланып кайта иде. Бу суммалар бик күп кенә күләмле эшләрне авыл җирлекләрендә без инде эшли алдык. Бу инде юллар, сулар проблемасы, зыярат кыймаларын әйләндереп алу, уен майданчыклары, урам яктырту линияларын, лампочкалар өстәмә кую, буларчыннан да һәрбер авыл җирлегендә эшләнде. Бүгенге көндә халык җыеннары 19 авыл җирлеге территориясендә узган. Аларда авыл халкы, депутатлар һәм җитәкчелек катнаша. Район буенча 65 авылда үзара салым программасында катнашырга дип ризалык бирделәр. Һәм сходлар үтеп битеп ята инде бүгенге көндә. Барлык авыл җирлекләрендә дә сходларда халык актив катнашты. Күп кенә үзләренең тәкъдимнәрен әйттеләр. Үзара салым программасы буенча эшләнә торган эшләрне фикер алыштылар. Һәм киләчәктә дә бу программа безнең районда яхшы гына эшләр дип өметләнәбез. Мөслим авыл җирлеге территориясендә дә оешма предприятиеларында өлкәннәр һәм иҗтимагый оешмалар вәкилләре белән үзара салым җыю күләмен билгеләү буенча очрашулар үтте. Халык җыела, сорауларын бирәләр. Иң мөһиме шул, сорауларга әзерләнеп киләләр. Шуңа күп кенә сораулар бик көтелмәгәндә вакытта бирелә инде, әзер түгел вакытта да. Но тем не менее нерешаемый дип түгел дип әйтәсе килә. Эшләп булырлык сораулар бирәләр. Булай бу сход граждан кирәк инде ул кешенең бит нәрсә әйтәсен, нәрсә теләгәнен белергә кирәк. Самый подходящий шушы дип уйлыйм инде мин. Үзара салым акчалары авыл җирендә яшәүче халыкның тормыш көнкүреш шартларын яхшыртуга күләмле өлеш кертә. Шуңа күрә дә барыбызга да әлеге эштә актив катнашырга кирәк. Җирлегебездә яшәү шартларын яхшыртуга һәркем үз өлешен кертсен иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы вакытта кайбер күп фатирлы йортларда канализация турбаларының тыгылуы, шакшы суның унитазга, хәтта ваннага чыгуы хакындагы хәбәрләр ишетелә. Гаеп кемдә? Халык җаваплы хезмәтләрне җитәкчелек халыкны гаепли. Мәсьәләгә ачыклык кертү максатында район җитәкчелеге Пушкин урамындагы 78-нче йортта яшәүчеләр белән очрашты. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләр әлбәттә бар гаепне җитәкчелеккә бәйләп калдыра. Янәсе карамыйлар, чара күрмиләр, эшләмиләр. Гаеп җитәкчелектә генәме соң? Пушкин урамында урнашкан 78-нче йортта яшәүчеләр белән очрашу вакытында шушы сорауларга җавап эзләнде. 2 көннең берендә, 3 көннең берендә канализациягә барып тыгылашу. Күпме инде ул нене трус белән чыгып чыгарга була. Трус сигәдә чыга, тегә бердә чыга, тегесе дә чыга, идән мунчаласы да чыга, күлмәктә чыга, шешәдә чыга, бөтен бердә чыга. Ул барып тыгыла турбага да канализация турбасына утыра да канализация кумый башлый. Җитәкчелек әлеге мәсьәләне чишү максатында төрле юллар эзли. Бик еш канализация турбалары тыгылучы йортларның су газу турбаларын алыштырырга дигән карарга килде. Иң күп мөрәҗәгатьләр кергән Пушкин урамында 78-нче йортның су системасы алыштырылды. Хотелось бы, чтобы первый подъезд это всегда принимал активное участие в наших работах, но там никто не выходит. Только жаловаться могут, и подъезды, чтобы чистые были. Bizim domda андай проблемалар бар инде. Бүген дә җыелды. Безнең дә аңлашу үзебезнең подъезд белән дә җыелып сөйләштек бу мәсьәлә турында. Һәрбер кешенең үзеннән тора инде. Бердәм булып, бергә булып, чиста гына яшәп, яшәгәндә генә була. Чисталыкта шүп ташламасалар, һәрбер кешенең үзеннән тора. Очрашуда катнашучылар да үз фикер тәкъдимнәрен җиткереп, очрашудан бик канәгать калдылар. Алга таба мондый очрашулар башка күп фатирлы йортлар территорияларында да узачак. Иң мөһиме халык актив булсын һәм очрашуларда катнашсын иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Юл хәрәкәте иминлеге темасы һәр вакыт актуаль. Бу атнада каршы як полоса һәм рәсмиләштерелмәгән рәвештә кешеләр йөртүче профилактик операциялар үтте. Әмма ЮХИДИ хезмәткәрләре юл хәрәкәте иминлеге буенча башка кагыйдәләр үтәлешенә дә игътибар итте. Шул хакта корреспондент Лилия Шәймиева репортажы. Профилактик операциялар дәвамында барлык пассажир транспорты тикшерелде, аларның техник торышына ойырым игътибар бирелде. Профилактик чара барышында юл патруль хезмәте каршы як полосага чыгу белән бәйле хукук бузуларны да контрольгә алды. Бүгенге көндә безнең каршы як полоса операциясе бара. Бүгенге көндә инде ул бигрәк тә актуаль тема безнең. Нарушителләр каршы як полосага чыгып бик күп тотыплар ясыйлар, үлемнәр бик күп. Каршы як полосага чыккан өчен 2 шоферга 5000 сум күләмендә штраф салынды. Бер атна эчендә алкоголь кулланып рульга утырган 7 райондашыбыз тоткарланды. Бүгенге көндә шушы 11 айлыкта 79 исерек тоткарланды руларында спиртлы эчемлекләр эчеп бергән өчен. Алар арасында 3-се үзебезнең җирлек хатын-кызлары. Быел республика юлларында җәяүле балалар катнашында 4000-нән артык юл фаҗигасы булган. Тәүлекнең караңгы вакытында юл фаҗигаләренә еш кына җәяүлеләр сәбәпче була. Машина йөртүчеләр кинәт каршыга килеп чыккан җәяүлене вакытында күреп өлгерми кала. Пешеход операциясе башланды. Водительләргә дә, пешеходларга да саграк булсыннар дип әйтәсем килә. 7 кеше пешеходлар нарушениесеннән 7 кеше үлде. Бу республика үзебезнең Татарстан эчендәге. Бүгенге көндә инде светоотражающий элементларны киемгә кую бик мөһим. Чөнки кайбер органнарда яктылыклар бик юк. Светоотражающий элементлар булганда ерактанрак күрәләр. Көзге чорда юлларда аеруча игътибарлы булу кирәк. Караңгы иртә төшү, иртән соң яктыру сәбәпле күз күреме начар була. Караңгыда каршыга килүче җәяүлене абайлап бетереп булмый. Яктылык кайтаручы элементларның өлкәннәрдә дә, балаларда да булуы зарур дип белгечләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф темасы белән дәвам итәбез. Мөслим гимназиясе базасында мин милләтем мөгаллиме муниципаль бәйгесе үтте. Бәйге районыбызда беренче тапкыр оештырылды, анда укытучылар педагогик осталыкларын күрсәтте. Район мәктәпләренең башлангыч сыйныфлар укытучылары арасында үткәрелгән конкурсның максаты укытучыларның милли һөнәри осталыгын күтәрү, иҗади педагогларга ярдәм итү. Бәйге Мөслим гимназиясенең 2нче Б сыйныф укучылары әзерләгән юмореска матур чыгышлар белән башланды. Мин милләте мөгаллиме бәйгесе безнең районда беренче тапкыр үткәрелә. Ул инде безнең башлангыч сыйныф укытучылары өчен. Монда инде аларның педагогик активлыгын күрсәтү инде, аларның сәләтләрен ачу. Конкурста Мөслим гимназиясе, Мөслим лицейы, Әмәкәй, Татшуран, Яңаусы, Морыйбүләр, Олы Чакмак, Метрей, Түбән Табын, Коррекция интернат мәктәпләреннән барлыгы 10 укытучы көч сынашты. Бәйгене Мөслим гимназиясенең башлангыч сыйныф җитәкчесе Ләйсән Фәхретдинова алып барды. Мин инде үзем 34 ел башлангыч классларда эшлим. Эшләү дәверендә инде башлангыч сыйныф укытучысының төрле яклап камилләшкән, төрле яклап иҗади сәләткә ия булган укытучылар булырга тиеш. Һәм бүгенге үткәреләсе бәйгедә шушы максаттан чыгып эшләнде. Мин милләтем мөгаллимәсе бәйгесендә катнашабыз. Мин дә шушы бәйгедә катнашыр өчен килдем. Бу район тарихында беренче генә мәртәбә. Монда инде без 9 бәйгедә катнашучы. Мин башлангыч сыйныфларда 32нче елымны укытам. Башлангыч сыйныф укытучысы булу өчен аларга әти дә булырга, әни дә булырга, аларны чын күңелдән яратырга кирәк. Мин милләтемнең укытучысы бит инде ул. Менә шундый башланып китте шундый конкурс. Башлангыч сыйныфлар укытучыларына инде бу җаваплы конкурс. Мин инде аңа җиңү телим, бары тик үземнең укытучыма һәм инде башка укытучыларга да шушы конкурста үзләренең көчләрен матур гына итеп сынашырга уңышлар телим. 5 төрле юнәлештә визит карточкасын тәкъдим итү, мастер-класс үткәрү, иҗади конкурс, матур язу, балалар язучыларының иҗатын өйрәнү буенча уздырылган сынауларда укытучылар сынатмады. Бәйгедә кем җиңүче булуы мөһим түгел, иң мөһиме биредә җиңелүчеләр юк. Моңа дәлил хезмәттәшләрнең хөрмәте, ата-аналар ышанычы һәм укучы мәхәббәте. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Баланың сәламәтлеге өчен дөрес туклану мөһим. Балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә балаларны ашату һәр вакыт игътибар үзәгендә. Бүгенге көндә мәктәпләрдә вазгыять нинди, балалар ничек туклана? Мәгариф учреждениялары менюсы белән Фәридә Гайнетдинова танышып кайтты. Мөслим инсайында укучыларның беренче төркеме ашханәгә 9:40 минут киткәч керделәр. Алар кергәнче өстәлләргә балалар санаша ризыклар, чәй һәм ипи куелган иде. Дежур укучылар ризык җитмәгән укучыларга ризыкларны үзләре дә алып барып бирәләр. Бу көнне менюда макарон, тавык котлеты һәм чәй бирелде. Безнең инде мәктәптә бердәм меню нигезендә укучыларга иртәнге кайнар аш һәм өстәмә ашату әзерләнелә. Иртәнге кайнар аш барлык балаларга да каралган, инде өстәмә ашату теләге булган балаларга һәм озайтылган көн группада йөрүче балаларга әзерләнелә. Ашханәдә һәр классның билгеләнгән урыны бар. Укучыларның ашханәгә керүенә һәм туклануына һәр сыйныф җитәкчесе үзе җитәкчелек итә. Ризыкта тарелкаларга җитәрлек күләмдә салына. Әлбәттә, балаларның төрлесе бар. Ризыкны тулысынча ашап бетерүчедә, яртысын гына ашаучы балаларда. Бер тамчы ризык капмаган укучыларны да күрергә мөмкин. Миңа ашау бик ошый. Бүген безгә макарон белән котлет бирделәр, ул бик тәмле булды. Бигрәктән инде ризыкларны яратып ашыйсың? Макарон, аш. Да ашаталар, мин бу ризыкларны яратам. Мин иң яраткан ризыкларым котлета, бәрәңге, патлива. Безнең мәктәптә бик тәмле ашаталар. Бөтен әйберне яратып ашыйбыз. Ашлар бик тәмле. Ләкин минем иң яратканы ул салатлар. Салатлар да бирәләр, әйме? Әйе. Нинди салатлар бирәләр bundan? Винегретлар, кишер салаты һәм кәбестә салаты бирәләр. Мин безнең столовыйны бик нык яратам. Безнең бик тәмле ризык пешерәләр. Без на самом деле без бәрәңге пюрен яратабыз, макарон яратабыз. Безгә балык котлеты бик нык ошамый. В целом все устраивает. Балалар тукланган вакытта укытучылар да балаларга бирелгән кебек ризык белән тукланалар. Ризыклар кайнар, сыйфатлы. Безнең Мөслим гимназиясында ризыклар төрләндереп пешерелә. Бердәм меню буенча 2 атна сайын шул үзгәртелеп тора инде. Продукциянең качествосы әйбәт. Балаларның ашамауга килгәндә инде төрле балачага бар. Яратып ашаган ризыклары бар, бик ашамаганнары да бар. Барбыр да инде без тырышып инде менә монда эшләүчеләр тырышып пешерәбез инде, күңел җылыларын биреп. Шундый халык әйтеме бар, эшләмәгән кешенең генә гаебе булмый диелә анда. Әлбәттә, ризык күп әзерләнгән җирдә гаебе дә, кимчелекләре дә булырга мөмкин. Әмма бүген мәктәп ашханәләрендә әзерләнгән ризыклар балалар өчен тиешле таләпләргә җавап бирерлек итеп әзерләнә. Сыйфатлы һәм туклыклы. Төрле фастфуд, ярым фабрикат, пицца, роллы кебек ризыклар ашарга яратучы балаларыбыз гына мондый ризыкларны ашаудан читләшеп баралар. Балаларыбызны боткалар, ярмалар ашарга йөрсәк тә, бер дә начар булмас иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә төрле милләт вәкилләре яши. Татар, рус, керәшен, мари гаиләләренең үзләренә генә хас традицияләре, гореф-гадәтләре бар. Рус Шуган авылында гомер итүче Галина һәм Виктор Кривошеевлар русларга хас йолаларны үтәп яшәүче үрнәк гаиләләрнең берсе. Әлеге гаилә турында алдагы сюжетта. Галина белән Виктор Кривошеевлар гаиләсендә үзара хөрмәт һәм җылылык яши. Алар икесе дә Рус Шуган авылы кешеләре. Танышулары да авылда була. Туган авылында 10нчы сыйныфны тәмамлагач, Галя укуын Казанда дәвам итә. Семья – это место силы, да. Ну а счастье это в том, что у нас такие прекрасные дети. Мы никогда не обижали друг друга, никогда не врали друг другу, да. И мой муж очень сильно любил детей. Галя бу гаиләгә килен булып төшкәндә төп йортта кайнанасының биянасы белән биятасы да исән була. Кайнанасы белән 40 ел аңлашып, әниле кызлы кебек яшиялар. Бүген алар 5 оныкның кадерле әби бабасы. Яшәү дәверендә тормыш иптәше белән 3 кыз үстергәннәр. Просто надо вместе дружно жить и все. Никакого секрета больше нет. Надо поддерживать друг друга, надо друг друга уважать и уступать друг другу.
Кривошеевларның кызларын авылда түгел, район республика дәрәҗәсендә үткәрелгән спорт ярышларында да бик яхшы беләләр. Спортның һәр төрен үз итүче кызлар мәктәптә укыганда спорт йолдызлары була. Они воспитали 3 замечательных девочек. Девочки-то вышли замуж, они уехали, но домой они всегда возвращаются. То есть, где бы они ни жили, где бы своих квартиры не были, свои дома бы не были, а отчий дом, они всегда возвращаются с удовольствием, помогают своим родителям. Я их очень люблю и уважаю. Галина Михайловна Черемушки вокаль ансамблінің иң актив әгзәсе. Оны авылда олысы кішісі хөрмәт итә. Райондашыбыз узак еллар балалар бакчасында тәрбияче, оннан соң бакча мөдире булып эшләй. Виктор Евгеньевич гомер буе туган авылы колхозында намуслы хезмәт итә. Тракторчы, комбайнчы, шофер, инженер вазифаларын башкара. Кривошеевлар рус халкына хас барлык бәйрәмнәрне дә йолаларына туры китереп үткәреп киләләр. Ата-бабаларының гасырлар буе саклаган традицияларын хөрмәт итеп яшиләр алар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбыз кул эшләре осталары белән дә мактана горурлана алар. Рус Шуганнан Елена Борисова да кул эшләре белән шөгыльләнә. Сәйләннән чәчәкләр үрә, бәйли, кәгазьдән әйберләр ясый. Иҗат рухи яшәгән йортта язлар сулышы, җәйләр җылысы яши кебек. Елена Борисова турында коллегаларыбыз әзерләгән сюжетта. Ленаның өендә чәчкә гөлләрдән тыш ясалмалары да бихисап. Алары да тере чәчәкләр кебек утыра. Елена Руш Шуган авылы мәдәният йортын җитәкли. Кул эшләрне оста булуы төрле чаралар үткәргәндә дә ярдәмгә килә. Кул эшләре пешмагымы, күргәзмә, берәр мөһим чарамы, һәр җирдә аның кул эше. Начала делать поделки, получается, с колледжа. Когда увидела, вдохновение пришло, захотелось. Чешский бисер используется. Почему чешский? Потому что бисер ровный, четкий. Проволока, обычная проволока, флористическая лента, гипс, алебастер. И все, горшочек, идея, вдохновение. Елена Борисова сәйләннән чәчәкләр үрү өстенә алмаз мозаикасы белән картиналар да чигә, сәйлән белән төрле эшчәнмәләр үреп ясый. Борисовларның йортында тәрәзә төпләрен мәк, лилия, чалмабаш, күгәрчен күзе, роза, хатын-кыз бәхете гөлләре бизи. Бу гөлләр сервантта да, җыелмалы өстәлдә махсус стеллаж киштәләрдә дә елмаеп утыра. Гөлләрнең уртасында велосипед чәчәк композициясе. Сәйлән белән үрелгән гөлләрнең күпчелеге олсу, шәмәхә, кызгылт, сары төстә. Нәкъшушлары уңган хуҗабикәнең яраткан төсләре. Лена бәйләргә дә ярата. Идеяларны үз башымнан алам ди. Күпчелек очракта фантазиясын эшкә җигеп яңа персонажлар уйлап таба. Вообще рукоделием начала заниматься очень давно, еще когда в школе обучалась. У меня мама была подружка, Татьяна. Вот она занималась как раз вязанием игрушек. И мне это понравилось, я попросила ее, она меня научила, дала мне книжку свою. Вообще вот если смотреть на игрушки, это все мой ребенок, моя дочь. Вот у нас любимый мультик это Лунтик. Мы начинали с него. Лунтика вязали. Мама надо то, мама надо другое. Ну и дальше уже тоже картинку какую-нибудь в интернете найдем по картинке. По схемам я не вяжу. Только сама вот смотрю на картинку и вяжу. Еленаларның ош су шкафында күз йогын алырлык чәй сервисы да бар. Кәгазьдән эшләнгән димәссең дә. Чынаяк тәлинкә башка ош су бүлмәсе кирәк яраклары гади кәгазьдән генә эшләнгән. Кул эшенең бу төре модульле оригами дип атала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә, бездән аерылмагыз. Погнали до магазина. Давай только быстро, чтобы мама не заметила. Не хочет в автолюльке сидеть, капризничает. Держи его в руках, так он меньше плакать будет.
Детские жизни, не игрушки. Взрослые в ответе за безопасность детей. Сколько зим, зрелищное в Хакасии, захватывающее в Карелии, активное в Кузбассе, согревающее на севере, сказочное в городах, головокружительное за полярным кругом. Сколько зим, и все они на сайте путешествуем.рф. Найди свой зимний маршрут. Юлия Мусихина, совладелец большой компании. Сейчас все покажу. Это ресепшн. Справа отдел перспективных разработок и график роста. Продуктовый портфель развивается. Большая семья, как большая организация. И для ее развития требуется поддержка государства. Национальные проекты России. Все меры поддержки семей с детьми. Дружище, ты же сам все понимаешь. Кому еще ты можешь доверить свои деньги? Это же я, матрас. Сам посуди, ты сколько положил в меня, столько и лежит. Старые финансовые привычки не отпускают. Программа долгосрочных сбережений. Надежный и выгодный способ накоплений. Моифинансы.рф. Эй, я думал, мы друзья. Син моны уен эшкә санап, теләсә кайсы вакытта туктай алырмын дип уйладың. Бу миф. Син шат күңелле булырга һәм тормышта барысында татып карарга теләдең. Бу миф. Син үзеңне контрольдә тотасың һәм иртәгә үк ташлыйм дип уйладың. Курку, авырту, өметсезлек, бәйлелек үлемгә генә китерә. Тормышыңны җимерергә ирек бирмә. Наркотикларга юк дигең. Юк. Хотел быть немного расслабленнее на важном свидании. В итоге свидание сдулось. Хотел разобраться в жизни. И сам разобрался. Хотел, чтобы вечер запомнился. И в итоге запомнился ты. Крепкая связь с алкоголем делает тебя слабым. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين برشا غلمنارыбызны тәрбия кылып торучы Аллах Раббыбызга бездән әйтелгән хәмд сәнәләребез булсын. Һәм безнең сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнарыбыз бара бирерсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Аллаһ Тәала Хуҗурат сүрәсенең 10-нчы аятында безгә хәбәр итә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون دي Дөреслекте мөэминнәр алар кардәшләр ди. Бер-берегезнең арасында низак чыкса, сез бер-берегез белән дуслашыгыз ди. Аллаһтан куркыгыз, бәлкем сез аның рәхмәтенә ирешерсез дип Аллаһ Тәала хәбәр итә. Аллаһ Тәала безне мөселманнардан, мөэминнәрдән кылды икән, белик җәмәгать без бер-беребезгә кардәшләр. Һәм бер-беребез белән безнең мөгамәләтебез дә, аралашуыбыз, сөйләшүебез дә әлбәттә ки тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш. Ә нинди рәвештә булырга тиешсең? Һәм мин мөселман булганнан соң икенче мөселманга, икенче кешегә нинди минем хакым бар? Аны пәйгамбәребез үзенең хәдисендә безгә хәбәр итә. Хаккул муслими алал муслими ситтун ди. Абу Хурайра радиллаһу анһудан хәдис китерелә. Пәйгамбәребез хәбәр итә. Мөселманның икенче мөселманга 6 хакы бар ди. Иң беренче хак, әгәр дә ул сиңа сәлам бирә икән, сәламны кайтару. Икенчесе, әгәр дә ул сине каядыр чакыра икән, аның чакыруына җавап бирү. Өченчесе, әгәр дә ул төшкерә икән, төшкергәннән соң, әлхәмдүлилләh дип ул әйткәннән соң,
ярхамукаллах дип, Аллаһның сиңа рәхмәте яусын дип дуа кылу. Идә стансахака фансах лаху, әгәр дә ул сиңа насихат сорады икән, киңәш белән килде икән, киңәшеңне бир дип әйтте Пәйгамбәрбез. Бишенчесе, әгәр дә ул авырды икән, ширли икән, өендәме, яки шифаханәдә ятамы икән ул, син аның хәлен бел диде. Һәм алтынчысы, әгәр дә ул бу дөньядан китеп барды икән, аны соңгы юлга узат дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә җәмәгать 6 хак. Әйе, монардан тыш бүтән гамәлләр дә бар, бүтән мөгамәләдә дә бар. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы бер хәдистә иң әһәмиятлеләрен һәм иң кирәклеләрен дип әйтик безгә җыеп аңлатып 6-сын җиткезде. Барыбыз да беләбез, исәнләшү сөннәт, ә җавап бирү ваҗиб. Безгә берәрсә ассаламу алейкум диде икән, хәерле иминлек, бәрәкәт теләде икән, без анарга җавап кайтыру ваҗиб булып тора. Әгәр дә синең кардәшең шакырды икән сине, эшкә булсынмы ул, ярдәм итәргә булсынмы ул, мәҗлескә булсынмы ул, яки нәрсәдер, ниндидер мөгамәлә кылырга булсынмы ул, әгәр дә синең вакытың, мөмкинчелегең һәм бара торган урының хәерле икән, хәләл икән, андагы утырышлар, андагы гамәлләр, синең өстеңдә бару ваҗиб. Чөнки Ибн Хаҗар аль-Аскалани үзенең Бухариның шархында нәрсә дип әйтә? Хакның мәгънәсе ваҗиб диюне аңлата, обязательно. Һәм шуның өчен шакырды икән кардәшең җавап бирергә кирәк, әгәр дә инде анда барлык дәрәҗәң булса һәм бүтән урының булмаса, кая сине шакырдылар яки сиңа хөрмәт күрсәттеләр. Шуннан соң Пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә? Төшкерде икән, әлхәмдү дип әйтергә тиешбез. Ни өчен? Чөнки без шушы вакытны Аллаһ Тәгалә безнең йөрәгебезне туктата. Һәм без әлхәмдүлилләһ дибез. Аллаһныңга хәмд әйтәбез. Һәм аны ишеткән кеше ярхамукаллаһ дип әйтә, Аллаһның сиңа рәхмәте яусын ди. Ә инде шушы кеше тагын аның өчен дуа кыла, төшкергән кеше яһдикумуллаһу ва юслиху балакум. Аллаһ Тәгалә сине туры юлдан алып барсын һәм бәлаләрдән сакласын. Киләсе хак насихат. 4-нче хак була насихат бирү, киңәш бирү. Кайчан кардәшең килде икән киңәш сорап, берәр нәрсә белән, эш белән, гамәл белән киңәшләшә икән синең белән, синең өстеңдә хакың җавап бирү, аңлату. Үзең белмисең икән, бүтән кешегә әйтү, менә бу кардәшкә бар, яки тегенәргә мөрәҗәгать ит, бу кеше белән киңәшләш дип бер ишарә кебек безнең булырга тиеш. 5-нчесе ширләде икән. Барыбыз да беләбез, ширләүченең халәтен кем генә белә? Ширләгән кеше. Һәм шуның өчен без анарга барып хәлен белергә, бара алмыйбыз икән, иң кимендә Аллаһка шөкер хәзер кәрәзле телефоннарыбыз да бар, шалтыратып, хәлен белеп, булдырылганча ярдәм итү безнең өстебездә хак булып тора. Һәм инде 6-нчысы, һәммәбезгә дә килеп җитәчәк шушы көн, кайчан безне җир астына салачаклар, һәм без дә исән икән, кардәшебез бу дөньядан китте икән, biz аның җиназасында башыннан ахырдан ук катнашабыз икән. Иң хәерлесе, хәтта бер өлешендә катнашсак та, без Ухуд тавы әҗренә ирешә алабыз. Тулысынча катнашсак, 2 Ухуд тавы әҗренә ирешә алачакбыз иншаллаһ. Һәм шуның өчен Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә иминлек бирсен, сәгадәт ва бәрәкәт бирсен, үзебезнең хакларыбызны камил рәвештә үтәргә, мөселман икәнлеген аңлап, Раббыбызга шөкер итеп яшәргә, һәм инде Müslüman булсынмы ул, яки мөселман булмасын, нинди генә кеше булмасын, әлбәттә ки, кешеләргә карата без һәр вакытта да ихтирам белән, хәерле сүз белән, дөрес мөгамәлә белән үзебезнең тормышларыбызны алып барырга, тырышырга һич шиксез тиешбез. Субханакаллаһумма бихамдих, нашһаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейхи.